3 мартка кадәр бөтен дөнья татар конгрессы 7-нче бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены уздыра. Аның асылы нидән гыбарәт? Эфирда таяуның ноктасы тапшыруы. Исәнмесез? Хәйле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр ашыда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне, ак битарафлык нейтралитет билгесе. Менә бүген безнең студиябызда шушы съездның 7-нче татар авыллары эшмәкәрләр съездының катнашучылары, оештыручылары, делегатлары җыелган. Без сезне Казанда сәламләүебезгә бик шатбыз. Һәм иң элек Гөлназ апа аңлатып китсәгез дә, аның менә асылы нидән гыйбарәт? Моны идеялык барлыкка килгән менә бу идея, мин әйтә алам, бүгенге көндә ул үзенең нәтиҗәсен бирде дип. Миңа калса, менә шунда катнашучылар да әйтеп китерләр, анда беренче тапкыр катнашкан безнең делегатларыбыз да бар. Безнең татар авылларындагы эшмәкәрләребез берсен-берсе беләләр хәзер. Берсе-берсе белән аралашалар, уртак хезмәтләр дә бар. Димәк, бу эшнең нәтиҗәсе бар дигән сүз. Ә төп максат сезне аларны очраштыру гынамы, я булмаса башка максатлар да бармы? Төп максат менә безнең Россиядә 4200 артык татар авылы бар дип әйтәбез без. Анда дөрес авылларның төрле хәлдәгесе бар, бик байлары да бар, урта хәлләре дә бар. Бүтеп бара торган авылларда юк түгел, монысы да барыбызга да билгеле. Ләкин менә авылны яшәтим, авылны булдырыйм, авылны дөньяга чыгарыйм, менә үз эшемне булдырыйм, авылдашлар белән бергәләп эшлек дип хезмәт итүче безнең шундый акыллы, фикерле эшмәкәрләребез байтак, һәм алар менә шушы җыенга җыйналар. Һәм үзләрендә булган тәҗрибәне башкаларга да җиткерәләр, башкаларныкын үзләренә дә кабул итәләр. Менә шундый эшмәкәрләребез җыела, һәм бу, миңа калса, бик матур күренешләрнең берсе дип әйтәр идем. Менә нинди мөмкинлекләр ачасың безнең әлеге эшмәкәрләр бүген шулай ук студиябызның кунаклары. Сезнең өчен, әйтик, Камил әфәнде, сез беренче мәртәбә катнашмыйсыз. Нинди тенденция күзәтелә? Нинди нәтиҗәләр үзегезгә чыгардыгыз 7 ел эчендә? 7 ел эчендә мин әйткем килә, башта бик зур рәхмәт руководству Татарстана, то что действительно шундый җыелышлар елына ик кат яз баштын кезен. Вот яз баштын, например, диалар бөтен эшмәкәрләрне авыл хуҗалыгында. Вот әкезгә инде каслары промышленностьта, каслары шәһәрләрдә яшиләр. Шуларны мин әйткем килә, вот бу җыелышлар поучительно бөтен Россиягә. Нәрсә бирә ул сезгә? Менә иң мөһиме нәрсә бирә? Нәрсә бирә? Җыелу өчен генә җыелмыйлар бит инде, шулай бит. Юк, нәрсә бирә? Нәрсә бирә ул без, например, эшмәкәрләр бер-берсе белән танышалар. Бер-берсен познают. Бер-берсенә кул алышалар. И аннан соң анда общение тотына. Вот, бер-берсенә йөреп, бер-берсенә булышып, бер-берсенә булышып не только идеологически, а эш белән. Вот. Монда буш сүзле сөйләшү генә түгел, бу һичшиксез нәтиҗә ахырына нәтиҗәсе була торган җыен, шулай бит. Әлбәттә, Венера, менә шундый бит инде ул дөнья. Менә Камил Абдович үзенә генә Россиянең кайсы төбәкләреннән татар эшмәкәрләре килеп, тәҗрибә алып китмәде икән. Шулай бит, Камил Абдович? Шулай. Агротуризм буенча инде башкаларга үрнәк булырлык кеше, сезгә монда күбрәк яшьләр киләме? Я булмас, сез үзегез ментор буларак киләсезме? Безгә яшьләр килә, күбесе яшьләр. Без 6-7 ел тому назад ул направление алдык. Вот. Мин, например, үзем ышанып җитә алмадым, что агротуризм это только направление, то что, ну, анда килделәр, бактылар. И мин убедился, это хороший бизнес. И вот бездә уже хәзер вот бу елларда кадр ездә 10,000 кеше. Киләләр. Киләләр. И ул маршрутта полностью вот алар узалар шундый ни фикерләр белән. Безгә әлбәттә мондый тәҗрибәле кешеләр кирәк, Татарстаныбыз өчен дә бик кирәк. Сез үзегез өчен, Илшат әфәнде, нинди нәтиҗәләр алдыгыз? Үзегез менә беренче мәртәбә катнашу түгел бит. Бу җыенда файдасы тидеме сезгә? Нинди файдасы тиде? Бу җыенда мин 5-нче тапкыр катнашам. Һәрбер килгән саен кайдадыр исә без яңалыклар күрәбез, үзгәрешләр күрәбез. Иң беренче без үзебезнең күзебез белән күреп, Шыгырдан авылыннан үрнәк алдык. Андагы халыкның ничек эш сөйләшән икәнлеген күреп, ничек алар якты, чиста күңелле, тәкъва булып яшәүләрен күреп, алар авыл динле, авыл халык намазда, Аллаһа Тәгаләгә табынып, аңа булган бөтен ниләрен, уйларын, фикерләре белән халыкка бер-берсенә булышып яшәүен күреп кайтып, шуны без үзебезнең авылыбызда оештырмакчы булдык. Әлхәмдүлилләһ,
Мына шушы 4 жыл ичинде шулардан үрнек алып, биздин овулда 4 киши намазда ишират бир хатын кыз. Бүгүнкү күндө 50 киши намазга басты. 30 хатын кыз 20 ират. Овулубуз такваллана, овулубузга ахлаклы яшоору үчүн. Ансы жакшы албетте, абит бизнес дегенде ал гадетте окшаны кирини көз алдына кетирет. Мына бу жактан сиз өзүңүзгө нинди үрнек алдыңыз, нинди натыйжалар чыгардыңыз? Турмушта мына жыйылган, мына шушунда жыйылган ишмекерлер Олар бит хәлле, олар бой халық деп айтасым килә. Менә шулар аркасын аркылы о татар авылларын югалтып калмау безнең төп күңелебездә булырга тиеш. Ушыннан да бик мөһим мәсьәлә. Бу авылларны күтәрү өчен эш булганда халық китми, шулай бит авылларның бүтүнең дә төп проблемасы шул. Фәнир абый, менә сез бүтән Россия татар авыллары җитәкчесе буларак, сез бергә килгән кешеләрне дә күрәсез, алар бит төрле, эшмәкәрләрендә төрле дәрәҗәләгеләр бар. Барсын да бүтән яслыкта карау дөресме? Ничек менә күбесенчә нинди тармакларны монда алып киләләр һәм кайсылары буенча Мәсәлән, монда бит аңлавымча төрле тармаклар буенча очрашулар була, шулай бит. Кайсылары буенча күбрәк теләүчеләр бар? Монда төрлесе, бүтән монда инде авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнгән кешеләр, үзләренең авылда эшмәкәрлек алып, производство белән эшләгән кешеләр дә бик күп. Умартачылар бар, шулай бит аерым. Мал караучы, бездә инде хәзерге вакытта бигрәк күбәеп китте, күбәергә тырышабыз. Ат белән ат җене кагылган кешеләр бездә күбрәк. Менә шушы кешеләрне һаман да арттырырга кирәк. Инде татар атын китерә торган безнең Башкортстанда шундый галәмәт кешеләр бар. Татарстанда шундый галәмәт кешеләр бар. Алар үзләрен шушы безнең татар атының чыгарырга. Инде хәтта безнең шундый татар атларын яраткан җигитләребез быел хаҗга барырга җыена. Атка атланып, менә шушы атка атланып, менә шундый үзебезнең татар атын күрсәтергә җыйналар. Менә инде монда Татарстан, бу инде Татарстан безнең ниләре җитәкчеләр дә белә. Бүген көндә кат итеп эшләр бул турда. Инде әйдә бу елга бармыйк дип карайлар безнең Татарстан хуҗалыклары. Но бу кешеләр шундый тырышлар. Без алдыбызга алдык, без быел хаҗга барабыз ат белән диләр. Атланып менә шушындый бездә шундый кешеләр бар. Булганнан барда була диләр. Булганнан барда була дип әйтәсем килә. Менә җыенда Татарстаннан тыш Башкортстан, Мордовия, Чувашия республикаларыннан, Пермь, Түбән Новгород, Новосибирск, Волгоград, Курган, Киров, Саратов, барлыгы Россиянең 41 регионнан 750 кеше бизнес эшмәкәрләре катнашыр дип көтелә. Бүген бит әле алар һаман киләләр, шулай бит бүген әле беренче көне генә. Бүген беренче көне генә менә әйтеп китте Илшат абый. Без шығырдан барып көріп қайттық деп. Бізнің мына жиіп бірге оралашудан соң, тегі практик іші де бар, теоретик іші де бар бетін данын. Хәм мына біз бейл алып барабыз Әлки районына, Татарстанына. Біз алып бардық аларын Самар өлкәсінің Ғәлия ауылына да, Шуашстандағы Татар ауылларында көрсәттік. Татарстан республикасындағы Орша, Балташ, Кукмара, шушы үзебезнең тегі ауыл шмәкәрләре гөрләп тора торган районнарда да булганнар иде алар. Ә менә быел Әлки районына алып барабыз. Бу әйтеп киткәнемчә, практика белән теорияны бергә бәйләп алып бару. Эш кешеләренә чыннан да буш сөйләшү булмас өчен барып күргәч татар күрми, ышанмыйды шулай бит. Гөлназ апа, иң мөһим сорауны бирәсем килә. Әлбәттә, башка форумнарга, әле форумнардан форумнарга йөри торган кайбер профессия вәкилләре дә бар. Ә менә авыл кешесенең бит инде аның эше бетми. Аның йокыга да вакыты калмый. Ничек сез шул кадәр күп кешене җыеп китерә алдыгыз эшләрен калдырып? Беләсеңме, менә 750 кеше. Менә аларның бүген килгәннәре бар. Иртәгә кайтып китеп китергә дә мөмкиннәре бар. Менә өчесе көнне була торган пленар утырышка. Менә кемдер әйтләр, бүген кыярыбызны җыябыз. Бүген килә алмыйбыз, өчесе көнне киләбез дип әйтүчеләр дә бар әйбит. Кемдер менә хәзер соңгы вакытта авылларда эшмәкәрлек артты бит инде мин. Һич икеләнмичә әйтәләм. Деге яшел чәчәк белән шөгыльләнү дәтте. Менә бүген көндә кемдер кыяр җыя. Кемдер тюльпан чәчәкләре өлгергән, 8 мартка тюльпан чәчәкләре җыялар. Менә анда да хуҗалыкларыбыз да бар, анда эшмәкәрләребез дә бар. Алла бирсе менә шул 750-дән артык безнең эшмәкәр. Барсы бергә уртаклашып, фикер алышып, бу тәҗрибәне киләсе елга алар тагын да артып киләчәкләр әле. Ничек кенә булса да, бу алар өчен файдалыдыр дип уйлыйм мин, чөнки эшмәкәрләр бирдә үзләре җавап бирсеннәр. Илнур, әйтеп китсәк, сезгә инде тимерләрне калдырып китү җиңелрәктер, ул кыярлар түгел, шулай бит. Ашарга сорамы, көтеп торалар. Казанга килер өчен, мондый бәйрәмгә, мондый зур җыелышка килер өчен, мин бөтенешне калдырып китергә риза. Беләсеңме, рәхмәт әйтәсем килә, без эшли башлаганга 10 ел инде бер 2008 елны иң беренче безнең тотынган ул вакытта
Гөлназ апа белән Ләйсән апа кайтып, халкым минем дигән программага кирип киткәннәр иде. Ул да безгә бик каты булышты. Рәхмәт. Ул безне уже Казанга чыгарды, вообще Езлеккә авылда гына идек. Хәм нәрсә әйтәсем килә тагын. Менә җыелышлар бөтен татарларны җыю. Кстати, Рөстәм абыйның бүген туган көне, анага исәнлек, саулык, туган көне белән котлыйбыз. Бөтен барлык Чувашия халкы исеменнән дисәм дә дөресрәк булыр иде. Анарга бик зур рәхмәт. Менә бәйрәм бәйрәм белән монда бит иң мөһиме проблемалар күтәрелә, шулай бит. Авылдагы проблемаларны бүген саный башласаң тапшырубыз гына җитмәс. Менә уртак булган проблемалар дип кайсыларын әйтергә була? Менә татар эшмәкәрләренең, татар авылы эшмәкәрләренең шушы Казанга җыелып киңәшләшүе, очрашуы, аралашуы дип сөйләшәбез бүген көндә. Бик мөһим әлбәттә. Әмма минем менә шушы татар авылы эшмәкәрләренең очрашып, танышып, аларның бер-берсе белән сәүдә мөнәсәбәтләре дә булдырсалар, теге товар алмашу дип әйтик мин имзаны әзрәктәге файдага дип әйтик. Менә чөнки татар авылы эшмәкәрләренең аларның теге артуы, үрчүе бик әйбәт күренеш, чөнки менә безнең Татарстанны гына алган вакытта элек без сөйләшә дирек. Фермерлар, крестьян, фермер хуҗалыклары, шул ук авыл теге авыл кешеләре дип әйтегендә, алар җитештергән товар безнең бөтен Татарстанда җитештергән товарның яртысын тәшкил итә. Ягъни менә узган ел 2017 елда ул инде яртыдан артып киткән, 53%-ка кадәр җиткән. Әмма ләкин авыл эшмәкәре үзегенә ул авылны саклап кала алмый, әлбәттә. Ул бирсә бер 3 кешегә, максимум 5 кешегә эш бирергә мөмкин. Шуңа күрә татар эшмәкәрләрен арттырырга кирәк, саннарын арттыр. Тагын юллары бар, моның турында сөйләшүебезне рекламадан соң дәвам итербез. Бездән аерылмагыз. Татарстан яңа гасыр каналында таягыны нуктасы тапшыруы. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без менә проблемаларны күтәрә башлаганбыз. Бәйрәм, бәйрәм инде әлбәттә җыелышы бәйрәм. Татарлар җыелышса ул безнең Сабантуй кебек кеше өчен үзебезгә һәр вакытта күрешү бер бәйрәм. Ә бит проблемалар да юк түгел. Авылда бигрәк тә уртак булган, бөтен Рәсәй күләменнән 43 төбәктән җыелган бөтен эшмәкәрләрнең нинди уртак проблемалары бар? Эшмәкәрләрнең санын арттырырга кирәк дип. Ә менә бүгенге көндә без карап торабыз, һәр кемнең менә Камил әфәндәрнең дә үзенең башлаган эше бар, менә ул аягыннан басып тора, калганнарның да. Ә менә бүген, әгәр дә үз эшеңне башлап җибәрәм дисәң, иң беренче ул минем карашка килеп очрашасың, җир алу мәсьәләсе бик кадгый тора беренчедән. Икенчедән, менә фермер хуҗалыгы ачып эшли башлаган вакытта аны ачмый шәхәлең юк, чөнки менә әле ярый 2016 елда әзерлек кенә закон йомшарды. Син фермер хуҗалыгы икән, җир алган вакытта син әзерлек кенә өстенлек бирелә. Шуның өчен дә фермер хуҗалыгы ачмыйча булмый. Ә фермер хуҗалыгы ачып эшли башладың исә, сине беренче елдан ук инде көтеп тора салымнар, налоглар, шулай бит. Әле ул эш башлаган кешенең кесәсендә теге сәмәне капиталы да юк дип әйтегән, шулай бит инде бик авыр аңа. Әле үз эшләшенме, кешене эшкә алсынмы? Шуның өчен менә бу беренче башлангыч бәлки 3 елда менә хөкүмәт югарылыгында әзерәк аларга теге йомшак салар, менә бу салымнарны дип әйтегәндә, аякка басып китү өчен. Бу бик бик дөрес. Менә мин үзем бүтән Россия татар авыллары җитәкчесе буларак инде күп авылларда булдым. Мин үземнең авылда да менә агротуризм ачып йөбердем. Анда теге умартасында хәзер инде анда халыклар килә, аларга ат белән кымыз ишереп, яшәп ятырлык иттереп, 5 гасырны берләштергән авылымның тарихын ясап куйдым, өйләр төзеп куйдым анда, өйләр инде кешеләр шул кадәр ни. Әмма ләкин менә миңа киләләр шулай, барган җирдә сез шулай төзегәнсез икән, ничек итеп башларга моны диләр. Мин үзем дә менә шушы җир мәсьәләсе белән бик проблема. Әле бүгенге көндә мин үзем дә әле әйтеп бетерә алмыйм. Чөнки Россия законында шушындай пунктлар каралган. Ул туризм битендә су кырында булырга тиеш. Яки урман кырында. Ул матур. Кеше доланга, далага бармый. Ә су кырын, урман кырын алу бүгенге көндә туризм өчен шул кадәр проблема. Шул кадәр. Менә килеп мин аларга сөйләп карыйм шушы теләкләре булган кешеләргә. Безгә акча да кирәкме диләр. Мин әйтәм, менә шулай җиргә шул кадәр авыр миларга дөресен сөйлим аларга. Алар шуннан соң ягадан миңа уже килмиләр. Менә безнең иң беренче Рамил әфәнде әйтмешләй, безгә иң беренче менә шушы җир мәсьәләсен туризмга бөтен җирдә сөйләбез. Путиннан башлап үзебезнең җитәкчеләргә кадәр. Әмма ләкин шушы җир мәсьәләсен, шушы яшьләргә шушыны алдыртыру өчен, туризмны башлар өчен шундый күп кешеләр теләйләр шушы эшне. Шушы менә законны ничектер белмәймен дә аны. Мин Рамилнең фикерен дәвам итеп, менә авыл эшмәкәрләре артсын, күбәйсен диде. Әлбәттә, ул бик кирәкле әйбер. Менә мин бер генә мисал әйтәм. Мәсәлән, Чувашияның Узын Куяк авылы, ул Батыр районына керә. Бу авылда 300-дән артык хуҗалык,
Onda 91 şmekar hesaplana bu mümkün de. 91. Bu bit indi noşaray bir tügel. Bu bit bik faydalay bir. Lakin şmekar bulayken onlar şuşu milli tırmışta bulatırgan şaralarga da aktif katnaşalar. Mısır da bitti imanın zoray bir. Mesela bar bizden şunu şmekarları biz. Mena min bugün etip kütesim kele Rasih Latipov isim ol tota şmekarlarına yakşı tanış ise. Mena ulgayına bir yıl urnuş mektab olsun. Ул туган авылын тургызу үчүн, анын исемин теге татар дүйнөсүнө жеткирүү үчүн бик көп күч койгон шахыс. Мына биз быйыл анын жардамы менен биз аны быйыл да туйдук. Халкы менен ижат фестивалы уюштурдук. Биринчи татар авыллары Сабантуй Шуша авылда узду. Авылга юллар салынды, клуб түзүлдүрүлдү. Умумен бар мына ушундай бир киши бүтүн авылды жандандырып жибере турган шулай. Мен үстөп кенә айтасым килә инде Гүлназ сизге. Чөнки бүгүн көндә мына эре хужалыклары, колхозлары торалган авыллар бар аймы? Мына анда işmekarlar özlerinin işlerini alıp baralar. Şimdi jir, avuz yerlerine başlığa koya barsın. Sabah tuyut karesi var, suluk işmekarlarına barıp, şimdi iğneşelik azere kursatıgız deyip, onlardan kış günü buran basayken, onların teknikisi bilen, beraber avulunun yollarını şiştartıp koraptıralar. Yani sonra göre, benim fikrim sonday, başlık itişi avul işmekarlarına bugün günde azere yeşil ut yandırırlar gerek. Мына яш кишилер дегенден албетте Айнур сизден сурасы келе узак ойладыңыз мына бизнести башлар алдынан сиз ничек башлап жибердиңиз? Жок, өзүнө өзү кетти, баштан идея салгандан кишилер. Алай кетсе, бүтүн кишиңизди карап отурушулар бар башлаган экен, башласаң. Жок, бар, тагынылар, мына биз иштей башладык, да, былтыр 3-чү жылны мыкайттылар, куна тоже шулай ясап кетти. Ияттылар, казанмалары, яшлар, ишлесек булам экен бизде дейт. Булам атам аңлатып бирдим. Хам хазыр дүрстен де үзләр тотундылар, ну, Kazanda, государство da buluştu alır gani. Hem hazır petin çite pişler et oje. Üzüme minaların konkurrentisi diyemezsin. Mine alar nabarut alınga civereler. Min tağın da alardan yakışır eser getirirsem. Nu alarda yakışır asıl tabi. Konkurrentisi sıfatına hiç nice tıraşlı evet. Rabuçi mestalarda üzerinde tavan. Un kişi meşliş. Üzleri oje petin ilerge nilerge mi? Yek tirmu tuzu çıktılar yakışır satalar pişlerin. Üzü bizde sizden kopmuşa. Üzü biz ne kadar yakışır Allah'a şükür. Sizden çekşe. Bizde ciddi. Жиде кеше эшлейт. Да, ну кышкыга инде да. Кышкына бекнетме бит. Жейкине Алла тилесе. Сиздин бизнесине эле нишектир шаарга да жиберге була, нишектир жеңилрак кебек. Мына ул хужалыгында эшет бар, оорурак шулай бит. Анда сүт бесине келсең де, түрлү яклап. Кече түрлү фикерим бар иде мына. Мына биз айтып отурабыз бит эле, шыгырдан урмай тукай улы ул узун кубак. Узун кубак. Мына шунда, мына бүгүн бу жигитте, шмакар жигитте сүйөшкөн чагында, эки сөздүн бирсинде Allah'ı Teala onun dilinde. Evet, elbette. Bu oğullar bitirse de dindeki oğullar değil mi? Bizim ulu oğullar, şu İlüzen, eytesin mi? Urmay Tukay Şığır'dan mı? Bunda bütün oğullarda Allah'ın bereketi var. Buna bizim oğula kırken çağında mı? Onlar yasa verip koydular plakat. Allah'ı Teala'nın Kur'an'da etken sözlerin. Oğullarda, şehirlerde yaşıyor bir şeyler. İman getirseler, takva bulsalar. Biz kuklardan, yerden bereket ışıkların oşar bizi bitken. Buna şuna biz ihlaslanıp, mina şuşa bugünkü günde 4 gün içinde bizim oğulda Nuşıgır'da mina çalıştırıp bulmay. Bir kubuz garişler buldu. Bizim oğulda 2 yılga bir bala tuğatırganı son yıllarda. Bugünkü günde oğulumuzda bir boşlangıç mektepte 10 bala okuy, mektep 5 akıllı yaştaki de bizim 30 balamız var hazır. Mina subhanallah, Allah'ı teala bizim oğulga da bereket işliklerini oşup, mina şuşu nide, gülemde, jerdemite. Mina bir şunu tabi bugün hala bir kilit seçi kışında işmekerler kışında sana etesim kile. Halli işmekerler, oğuldağı işmekerler, oğullarga üzleri tabıp, yaş mullalar alıp kaytıp, bunaştırıp, kıyıp, ona hizmet hakkını tülep yaşasalar, mulla kişi üzerinin gilimini taratıp, halkını Allah Teala yoluna şakırıp, şu eti yaşasa, Allah Teala oğullarga da bereket verir. Dağın sözünü bitirgen şimdi ne itersin ki? Bizim kurşu oğul var ayım, solağı şu oğulu. Mine bereketten çıkıp eytem. 1919 yılda şu oğulda 700 kucalık bulgan. 3811 kişi yaşayan. Bugünkü günde 19 yılı ve çağıştır. Bina bir yılda 18 yılı. 100 yıl içinde oğulda 400'de 268 kucalık var. 431 kişi yaşayan. Ki uzgan yıl, üçüncü yıl oğulda bir bala tutmadı. Mine oğulunun dinlen koşkaçtın halık, noşarlan kaçtın Allah'ın tarafı. Mutsu da şınanda bik mühim icra dağında. Bu kişi oğulunun bereketini Allah, rahmetini çıkara. Elbette bu da mühim. Gülnaz apam, nindi sekcilerde işler koralgan? Mine, bugün gün doğumundalar, tırkeldiler ki gencelik Allah'ın hamindi.
Олар ішмекерлік бойынша, фермер құшалықлары бойынша, көмек кафықалар бойынша сүйлештілер әйбел. Жетіштірген продукцияның ішік ұрнаштырға, ішік сотырға, мұна шул турда сөзлер барды бүгін. И мұна біздің пленар отырыш болашақ, шында Рәшид Санжаповның шығышы болашақ, шул турда деп кетесім келе. Оның проекті бар, қырдан кештегәша деген, бойынды жерді өстіріп, қолыққа жеткіру деген сіз, шынды проект. Хәм ұл проекті бойынша ол мұна еңағына 10 күнілік Мәскөвді 2-ші ұрын алып қайтты. Хәм мұна бұйыл... Біз қадырларыны көреміз бұғынғы. Золға жиылған делегатларға ол нәқ шыл проектін тәқдім едешек. Хәм енді тілеген кіші ұл проектіні өзінде қолана олашақ. Ұлы проектларға тәқдім етіп, рәхім етіп олсында да құлансы. Бұшылай берелер маңдай проектларына? Міне олсын... Үзләрі қарылар, мәсімәкерлер олай деп әйтіп болмайым кестіріп кенем. Әйе, әйе. Мен мұнда Венера Таян ұнықтасы деп тағын бір фикірген әйтіп қойырға керек. Біздің үшін қазір Татарстандағы фермерлерді, мұна әзгіне ешліше маңда сүт болса да енді, әзгіне товар жетіштіріп, сен кейбітлерге шығалмайсың деп сүйлештікті бақыттаймын. Қазір мұна кооперацияларға әлі Яңағана Тоқай районында мен Талиба біле көрішіп қайттық. Зор етіп шығап қойған ешліше сақлау бинасы. Мұна анда алар өзі бірдәмлік деген кооперация құрып, шында бірләшкенлер, әм бәрәңгіні кәбістәні шүгіндірін кейшерін шында юып кептіріп, фасавайт етіп кейбітлерге шығарашақлар. Шына көрі мұна бұ татар ауылары ішмәкерлерінің шушы біздің жиынында да енді. Мұна шылай етіп бірләшіп-бірләшіп ішләселер бірдәмлікті күшпей. Әлбәтті. Гүлназ апа, бұ бік шәп барсы да шынан да сіз оларының әр бірсін жиі берге кетіргенсіз, біт замана бір ұрындағына тұрмай. Олар келелер де кетелер. Әйіл дауымында үш нешік олып барыласың. Бар ма, мұна әйтік шылық сайт мұ қойда барсы да тіркелген, олар өзара сілеші олар башқа кішілерді, бізні қораушыларда, олар тұрында ешіткен кішілерді, мәселен, олар білен яңа үшілер башлаушы кішілер шылай бет, мұнсыбет тағым бір яңа юнәлір. Әлбетті, біздің бір татар ауылары бар, хәм татар ауылларының сайты бар. Біздің бар бүтін дүния татар конгресі, аның үш сайты бар. Әлбетті, олар кірелер. Бетінде мұнда жылғанлар екен, қар бірсінің қолында кім екенін аңлататырған өзлерінің тіге визиткалар деп әйтеміз бетінде. Олар бирелер, оралашылар, мен білем шымекарларының бір түбектен бір түбекке келіп тәжірибе алулары. Шушында оралашып кеткеннен соң. Айтып кеттік бе, ғалиге көп мекелді біздің. Қараушыларымыз, үйренуретлеушіләріміз. Міне Пенза өлкәсінен Кекен ауылына, Куакаға көп мекелділер қорарға көрге. Міне олар өзлеріне, өзінден өзі кете оралашу. Міне бұ жиденші мәртебе өздірілі бетінде татарлар үшін жиде ғумен ойрым бір шындай сон, емі, яқын. Мұна неде үмітлер бағылы сіз, Камил әфенді? Нәшуші жиынға, бәлкі сіз өзіңіздің агротуризмі бәлкі мұнда да нендейдір Татарстанда да башылап жіберісіз? Әнеге йоқ? Малайлар, малайлар, біз мұнда сөйлеп кеттік енді, малайлар келәлер, шымәкерлер, бағалар. И тұшты әнді бізден ішіліне, алар мұжыт бұйт, яқшы ясарлар, болы даступны ясарлар. Ол пример болып кете. Мен думаю, что келесек бұл жылышылар, қасын действительно біздің Татарстан жия, бұл бұд продолжатсы. Қүшік, сіз бізді шоға үмітленіп қалабыз, әлбетті нәтижелі болмасы, дауамлы болмасы, қызығы да ек, башқа иыларға да. Фәнер абой, мұны әлігі форумның келешегі яқты болуды, әм шүші жиылған бүтін татар ауылары, шымәкерлері үшін ұртақ болған проблемларында шекшуде, нәрсе тойының ұқтасы болырға тиешті болесіз? Тойының ұқтасы бір-бірімізге тойынып, бір-біріміз біле кеңесшіп, бір-біріміздің продукциясын бір-бірімізге жетіштіріп, көрсетіп, Һәм инде төрле безнең төбәкләрдә безнең татар халкы шундый тырыш халык, ул үзенең өстенә кимәсә кими күрше матур итеп калып кашлы икән, матур итеп буя икән, ул аңарга караганда да матур итеп буя торган кеше. Шуның өчен безнең татар халкы һич шиксез менә бездән үрнәк алып, безнең Татарстан шушы җыйган бездән үрнәк алып, һәр бердән алардан үрнәк алып, матур итеп Яшайшәктәр һәм яшайшәк без Алла берсә. Иң мөһиме мондый җыеннар дәвамлы булсын дигән теләктә сау булашабыз. Исән имин булыгыз.